Жанлы гараж қабызылды. Ілігіліктен ойлап табушыларға жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Барыбыз бергә. Тимми, сәлем. Гиперкул саташам әллә? Юк, гараж. Яңа функцияларын өйрәнәм. Шул гына. Ой! Аңлатмасын өйрәнсәң, яхшырак булыр иде. Ай! Алай түгел. Кайсына бастың? Мозгы гафу ит. Хәзер төзәтәм. Туктат арбаны! Тимми! Тимми! Төшерү режимы кабызылды. Ого! Хәзер мин видео төшерә алам икән. Бер, ике. Менә яңа уенчык та. Бер, ике. Килеп җитә яздык. Гиперкул видеоны төшерә башла. Барыбыз бергә. Сәлам, капитан. Апгрейдка килдегезме? Дөрес. Безнең максат Бер минут. Уенчыкны тикшерү минем эш ул. Без кайчандыр бер команда идек. Тик искерә башладык. Һәм дүртәү генә калдык. Шырмада унап ятасыбыз килми. Өйнең бер өлеше булырга телибез. Файда китерергә. Ого! Уйнамасаң да футбол, өйнең бер өлеше бул. Шулаймы? Шәп шигар. Безнең турында. Күптән уенчык булмаган нәрсә ясыйсым килә иде. Күп эшкә яраклы. Яшәсен апгрейд. Нәрсәсен бу? Кайчан чистарынып бетәсен бу? Аха, инжир. Тип-топ тяга. Язып кой. Завак өстибез. Там-тарарам, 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 там-тарарам. Мозгыдан башка апгрейд ясыйлар. Я, ничек барыгыз да әзерме? Ага, я, төшерәбез. Каршы алыгыз. Аш-су. Кирәк яраклары командасы. О, менә бит, Безнең өй аш-су бүлмәсе түгел, коткаручыларның ял бүлмәсе. Безнең белән коткаручылар уйнады. Туктагыз әле. Коткаручыларга кашык чәнечкеләр кирәкмиме? Шонда түгел. Безнең барыбыз бергә уйныйсы килә. Безнең максат шул. Максат димәк. Без дүртәү генә калдык. Өйнең бер өлеше булырга телибез. Барыбыз бергә уйныйсыбыз килә. Безнең максат шул. Бер фикер бар. Тим музыка. Апгрейдланды. Ой, мин беренче ыргытыйм әле.
Ахырысын тагын апгрейдларга кирәк. Әлбәттә, мозга. Нәк үзәккә. Рәхмәт, баш инженер. Без һәр вакыт шат. Aha, bu bit min. Бу мин. Моны тагын кайда күрсәтәчәкләр? Мин булай гына. Истәлеккә. Ха? Булмас. Видео юкка чыкты. Тагын гиперкул саташа бугай. Кызганыч. Хәзер инженериксларның усталыгы һәм гараж үзе дә сер булып калыр. Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде. Текстны укыдылар: Алина Мөдәрисова, Дилүс Хуҗахмәтов, Артур Шәйдуллин.